إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه برشا غلمنا يقطن برقلب بزنا أوزنن شكسز نغمت لرندا سي خرمت لرندا يشتوش بردان بر رب بز بردان بر غبادت كلايق حق إله بز الله تغلقا برشا مقتوى ألوغلاولار بز شكر ورحمت لربز بلسن جيرلرغا دا كوكلرغا دا الله تغلنن رحمت بولب كيلغان بزغا شوش حق دين بزنا إردكان Һәм үзенең бөтен тормыш дәвре белән безгә иң хәерле, иң күркәм үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дуаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе ва салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннарысын сезне тақвалыкка чакырам. Әй иман китергән бәндәләр дип Аллаһ Тәгалә безгә күпме аятларда мөрәҗәгать итте. Һәм безне тақвалыкка чакырды. Аллаһының әмирләрен саннап Аларны үтәп, Аллаһының тыйганнарыннан тыйылып яшәргә чакырды һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Фатазауду фа инна хайраз зади тақва. Хастарланыгыз диде. Үзегезнең запасларыгызны җыегыз һәм белегез, иң хайырлы хастарлык ул тақвалык диде. Ул сезнең Аллаһының әмрен үтәп, аның тыйганнарыннан тыйылып яшәүегез диде. Шулай ук, азиз кардәшләрем, Аллах Субханаху ва Хак Тагаланың бүген сезгә бер хикмәтен, бер кыдыратын мисал итеп китәсем килә. Адам баласының яшәгән гомере һава торышы кебек, һәр вакыт үзгәреп тора. Аның кәйфе үзгәрә, аның саулык сәламәтлеге үзгәрә. Шулай ук Аллаһның бер хикмәте адам баласы үткән гомер баскычларында да без күрәбез. Адам баласы бу дөньяга һич бер нәрсә белмей, һич бер нәрсә аңламый һәм кыдрәте булмаган зәгыйф хәлдә сабый булып килә. Сабыйлыктан соң яш егет, яш кыз булып әвүрелә. Аннары соң урта буын, ир һәм хатын була. Аннары соң Аллаһ ризыгын язса, дәү әни, дәү әти, әби бабай булып картлык халатына килә. Һәм Аллаһ Тәгалә бу хакта Рум сүрәсенең 54-нче аятында әйтте: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Аллаһуллази халакакум мин дафин, сумма джаала мин бади дафин кувва, сумма джаала мин бади куватин дафан ва шайба, яхлуку ма яшаа ва хуваль галимул кадир". Аллаһ Тәгалә әйтте: "Аллаһ шулдый. Кем сезләрне юктан бар кылды? Юктан бар кылды зәгыйфлектә ди. Һәр беребез бу дөньяга килгәндә сабый бала булып килдек. Калак тотып ашарга да кыдыратлы түгел идек. Сүзебезне әйтергә дә кыдыратлы түгел идек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә мин сезне бу дөньяга зәгыйфлектә китердем ди. Соңыннан шушы зәгыйфлек көчсезлектән соң мин сезгә куәт бирдем ди. Шушы кичкенә генә үсенте, агач үсентесе зәгыйф булып, нәзик булып җир өстенә чыкканнан соң Аллаһ биргән ризыкларны, Аллаһ биргән суларны эчеп, ризыкларны ашап, Аллаһ биргән куәт белән агачка әйләнә. Ныгый һәм ул тугандагы кебек инде 20-30 елдан соң тугандагы кебек зәгыйф үсенте булмый, ягъни зәгыйфлектән соң куәткә ирешә. Сумма джаала мин бади куватин дафан ва шайбади. Ләкин шушы агач ныгып, шушы агач үзенең җимешләрен бирер куәтле хәлгә килгәч, Аллаһның әмре ул яна зәгыйфлеккә төшә. Ул картая башлый. Ул олыгая башлый. Шәшәк матур булып, күпмедер үзенең матурлыгын, хуш исләрен бирә дә нишлый? Бершә, шиңә һәм кибә. Шуның кебек Аллаһ Тәгалә соңыннан шул куәткә ирештергәннән соң сезне янә зәгыйфлеккә төшерәм ди. Һәм шәйбә,
Шешлеріңіз ағарырды. Сидина, яғни шешлеріңіз, сақалларыңыз ағарырды. Яғни, яңадан зағифлікке түшірсіз. Яхлуку ма яша Аллах. Нәрсе тілесе шуны юқтан бар қыла. Ва хуал ғалимул қадир хамул хар бір нәрсені білуші. Ва хар бір нәрсеге аның қыдыреті житушедір. Рум сүресі 54-ші аят. Азиз қардашларым, әлбәтті куплер үшін шатлық, қартлық түгіл дейбіз, шулай бет, күш қуатының нәрсе екенін аңлағаннан соң, яңадан яшын барып, шушы қуатыңны юғалту, әлбәтті кішіге қуаныш істеме, ләкин бұ Аллахның әмірі. Хәм мұнда хикмет бар, хәм кішілерінің түрлі буынларға бөлінуі, яш өзіншәліклері болуы да, ол жәмғиятның бір моторлығы, жәмғиятның бір зиннеті болып тұра. Әгер де біз, бізге қадар яшаған әби бабайларының уақытларын іске алсақ, оларының сөйлегенлерін іске түшірсек, біз көребіз. Біздің әби бабайларымыз, әти әнилеріміз, біз бүгін яшлар, бигрек те біздің балалар яшлар, өскен шартларда өсмегенлер. Аларның көбісі кішкене ағаш үйлерде, яки 4 пішмақлы байрақ болса, 6 пішмақлы үйде яшағандар. Орта бір жерде ярты үйіні алып тұрған миш. Хәм шушы миш тирәлі тізілішіп, йықлаған 6-7 бала, бүгінгі көбік 1-2 түгіл. Әти әни, әби бабай, кім қайдасы ешқан, хәр кім өзіне орын тапқан. Қышын үйге тізілішіп, кәжелер кірген. Сарықлар кірген, қазлар кірген, хатта сыйырны да кірте тұрған болғанлар. Ауыр болған аларға, чүнкі алар біздің кібік яқты юртларда, яқты фатир квартирларда, зур-зур үйлерде яшамегенлер. Аларның үйлерінде салқын су, жылы су, нинди керек келіп тұрмаған. Хәм киімлерінде кір машиналары өзі юып, өзі сығып, өзі кептіріп қолларына тұттырмаған. Әлбәтті алар, әби бабайларыбыз, біз көрген оңайлықларыны көрмәділер. Аларда ол болмады. Ләкин, аларда бізде болмаған. Бізде болмаған, хәм бізге бик тә жетмеген көп кіне нәрселер болған. Хәм шоларының бірсі, мәне аларда буынлар арасында бәйләніш болған. Буынлар, связь поколений деп әйтәбіз. Чөнки алар хатта шушы кішкене йортта, Икі гіне түгіл, үш, дүрт буын үйлішіп, зур бір ғайла болып ешегенлер. Хар буын, шушы зур ғайланы, шушы нәсіліні ешетуде өзінің зур үлішін кірткен. Әгер де ин кішкінелерге қорасан, сабылар, алардан инде файда? Алардан да зур файда болған. Шынки сабылар үлкенлерге ешеу дәрті берген. Ата нешік кіне ауыр болмасын, ғайлы арбасын тарту. Ол шушы олын, қызын қышып, яратып, ол шығып кеткен. Мен шушы ғайлымны, шушы баламны өстіреге тиештеген. Әби бабайлар шушы сабы балаларын қорап, міне бит менім нәсілім, давам етедіп, алар қуанып, шатланып, шулардан дәрт, дәрмен алып ешеген. Әти әни, қайсы қайда қызмет еткенлер, ғайлы арбасын тартқанлар, хәм үлкен буын. Әби бабайда, енді қуаттан яңадан аятта айтылғанша зағифлікке түскен болсалар да, алар да ішсіз ятмаған. Алар өзлерінің итеклеріне шушы сауи балаларына отыртып, келесі буынға тәрбие беріге тырышқанлар. Чүнки орта буынның уақыты болмаған. Аларға шілерге керек, отынын кесірге керек, игінін орарға керек, колхозны көтәріге керек, хам башқа. Үлкен буын мына шушы келесі тәрбиеге ұрлық салған. Хәм бүгін мәшітлерге келуші 70-80 яшлік әби бабайларға сұрау берсән, ең бірінші дини тәрбие сізге қаян келді деп. Әйе, алар мына шул әбилерінің итеклерін іске түшірәләр. Нешік етіп, кішкене сауи бала хәлендә әбисі аны яратып, құшағына алып, итегіне отыртып, бисмилласын әйтіп башарға үйреткен, оң қолы белән ризықны тұтарға үйреткен. Сіңа тош білен отсалар, ош білен от деп айткен, шулай бит, ата анаңны хұрмет ет, жан иелерін жәбірләме деп, мына шулайттырып, алар үлкен буын, яшләргә нәсихат, сабыйларға нәсихат берген. Ләкин жәмәғәт, бүгінгі замананың алғарышлары деп әйтәбіз, прогресс деп әйтәбіз, инде тараққият,
заманча технологиялар яшьләрнең авыллардан шәһәрләргә омтылулары сәбәпле җәмгыят шушы буыннар арасындагы бәйләнешне югалтты. Изылды безнең шушы бәйләнеш, элемтә бетте. Һәм бүген яшьләр 80-90, 100-150-200 квадрат метрлы квартирларда, фатирларда яшиләр, ләкин анда авылдагы кәҗәләргә түгел, үзен үстергән әнигә дә урын юк, бабайга да урын юк, шулай бит. Кай вакыт Әмирхан Еникинең әлуланы 60-нчы елларда язган, 70-нчы елларда язган, аның әйтелмәгән васият дигән бик гыйбрәтле әсәре бар. Әйе, менә шул коммунизм заманында ул дин белән бәйле шундый хикмәтле әсәр язган. Әйе, иренмеше алып укыгыз аны, әйтелмәгән васият. Әйе, менә ул җәмәгать без аны бүген күреп торабыз. Күреп торабыз. Һәм җәмәгать шунысы сәер, яшьләр генә өлкән буыннан яраклашмады. Өлкән буында яшьләрдән яраклаша башлады. Чөнки алар үз җайлары белән яши башладылар. Үз киләрен киләп, күбісі үшін онык киләу, аның білән шилену, ол ниндидер мәшәкәт кәйләнді. Шуңа күрі яшләр генә түгел, өлкәннәрдә яш буыннан ярағая башлады. Ярағая үзінчә яшәргә өйрәнде. Һәм җәмәгат гаиләне саклау, үзеңнең кечкенә гаиләң дәрәҗәсендә, үзеңнең мәчет мәхәлләң дәрәҗәсендә, үзеңнең милләтең, халкың дәрәҗәсендә, өмәтең дәрәҗәсендә. Менә булар бөтенесе дә безнең үстебездә әманәт булып тора. Син гаиләңне сакларга тиеш. Кечкенә гаиләң үзеңнең өеңдә, синең мәхәлләң бар, син мәчеткә йөрисең, синең белән бергә намаз укучы кардәшләрең бар, синең җәмәгатең, синең өмәтең бар, милләтең бар. Менә булар безнең үстебездә әманәт булып тора. Һәм җәмәгат, менә бүген дә без сезнең белән бер гаилә булып, кан туганлыкларыбыз булмаса да, без бүген шушы үй ишенә җыелдык. Ләкин бу имамның үе түгел, бу мөфтинең үе түгел, бу Аллаһның үе. Һәм без монда җыелдык Аллаһ үенә кунакка. Зур бер гаилә булып, кунакта утырабыз. Һәм гаиләдә кан туганлыгыбыз булмаса да, жан туганлыгыннан да якын иман туганлыгы бар, дин туганлыгы бар. Һәм әлбәттә йортның хуҗасы Аллаһ Тәгалә безне шушы иман гаиләсенә кертер алдыннан шартлар куйды. Һәм җәмәгать аларның берсе син шушы гаиләгә керер алдыннан син шушы гаиләдәге иминлекне, бердәмлекне, туганлыкны саклауны, ныгытуны үз өстеңә бурыч итеп аласың. Шартны үтәмәсәң, син иманлылар гаиләсендә әгъза булып тора алмыйсың. Имам Бухари риваятында килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Ла юмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи. Берегез дә шын мусламан булмас, шын мөмин, иманлы булмас, хатта үзенә теләгәнне кардәшенә теләмичә диде. Шулай бит, хатта үзенә теләгәнне кардәшенә теләмичә. Икенче бер хадисдә нәрсә диде? Берегез дә җәннәткә кермәс, хатта бер-берсен яратышканча диде. Без хатта мусламан булганча берегез дә мусламан булмас, хатта бер-берсен яратышканча диде. Һәм Аллаһ Тәгалә безне шушы гаиләгә керткән икән, без дә шушы гаиләләребезне сакларга тиеш, араларыбызны ныгытырга тиеш. Һәм җәмәгать, менә алхамдулилла, күпләребезнең инде нишлисең, гаиләләрдә, кан гаиләләрендә шушы илемтә битсә дә, әле без бүген мәчетләребездә шушы буыннар арасындагы илемтәне саклый алабыз. Чөнки бу илемтә бар әле. Чөнки әле монда буыннар җыела әле. Һәм менә монда да карасак, без бүген безнең иң кичкенә мәхәлләбез 2 яшьлекләр. Алар бүген килмәделәр, чөнки аларның вакыты түгел бу, ләкин аларның иртәнге 9-дан көн саен менә бу күрше бинада. Әйе, алар сездән дә иртәрәк киләләр, алхамдулилла. Әниләрен сурап киләләр көн саен. Аларның мәхәлләсе менә монда, алар безнең белән бергә. 2 яшьлекләр. Ә иң өлкәннәр инде монда 80-дән үсте бабайларыбыз, әбиләребез бар. Шуңа күрә әле бу буыннар элемтәсе күбе безнең өйләрдә бетсә дә, мәчетләрдә калды әле. Калды җәмәгать. Менә шуңа күрә мин бүген шушы нәрсәне ассызыклап китәсем килә. Чөнки моннан әле без 90-нчы елларны мәчетләргә йөри башлаганда, әле бу буыннар юк иде. Юк иде. Без 90-нчы елларны җомгада укып чыкканда, безне туктатып сорыйлар иде. А что вы там делаете? Әйе, что вы там, а сколько вам за это дают, дип әйтәләр иде.
Әйе, олар оңламайлар еді, бұл еш кіші, әйе, бұл ненормальный. Әйе, нешкен бұл жұмғаға келе, бүгін қорағыз, көп мен ешлер бұғын келді. Бүгін біз ешлер келуіне түгіл, енді бізнің балалар отыра. Шулай бе, тезден бізнің балаларының балалары, неше бұғын мәшетлерді. Хәм әлбетті, хәр бір бұғынның үйде өз вазифасы болған көбек, мәшетте де өз вазифасы бар, өз дәрежесі бар. Әгер де үлкен бұғынны алсақ, әгер де біз сізнің білен, мәшітлерді бабайларымызды шығарсақ мәшітлерден. Әгер де үлкен буын әби бабайларымыз мәшітлерде болмаса, мәшітнің емі болмас еді. Яшлар, бар шында яшлар, қой вақыт бабайлардан арып мы, тойып мы, эх, бір мәшіт салып шында яшларгына оқырға деп, өзімді мешіткенім бар. Айы, Алла сақласын жемағат, әгер де бір жерде яшларгына жиылышып, бабайлардан башқа ғибадат қылып ятсалар, ол кімгәдір жеңіл болып тейлса да, ол дұрыс мәшіт түгіл. Чүнкі Аллахның юқтан бар қылған қануны жәмәғат. Біздің жәмғиетті әбейлер, бабайлар болырға тиеш. Демек, ол мәшітте де алар болырға тиеш. Әйе, кімдер айта бәйленуші болмастай. Әйе, ләкен жәмәғат, әгер де біз яшлеріні, бабайлар, біз ішіп кеткенде аяқтан тартып түшірмәсәлер жерге әзіреккіне. Әйе. Нәрсе хойыз хой екенін аңлатып тұрмасалар, жәмәғат, бізді көптен енді ішіп кетірейдік. Нәшоңа көре жәмәғат, әлігіліктен татар мұсылман халқында яшап келген үлкен буынны иқтирам етерге. Әйе, қай уақыт өзін бик ақыллы санаса да, бабайға қарай үш аятны көбірек білсе де, екі хадис көбірек ятласа да, әйе, сеннен үлкен кішілеріні тыңлай білерге үйрете. Аларның изгі дұғасын алырға, біздің дініміз мүмкінлік бере. Шоңа көре жәмәғат, хатта мына яш буын, әгер де сіз жүрген мәшітте, чөнки мында біздің түрлі мәшітлерден келелер, аларның өз мәхәлләләре болырға мүмкін. Намазға йөрүші, жәмәғат намазларында болушы, дұға қылып отырушы, үлкен буын бабайлар, әбейлер бар екен. Хатта ниндидер зур ішіне башлағанда да шуларға келіп, қарайлар бабай. Мына мен зор ішке тұтынам әлі, дұға қылалы сен мен, айамы? Тахажүтлеріңе тұрғанда, шулай, азан білен қамәт арасында дұғалар қылғанда, сен мені де іске алалы деп, біз сұрай алабыз. Хәм бұ біздің үстібізді, әлхамдулилла, зор фұрсат мүмкінлік болып тұра алар болғанда. Хәм жәмәғат, сонында айтырға керек, көп кіне мәшітлерді, мына бұ әлікігі бабайлар вафат бола, ләкен алар янына алмашылар келмей. Келмей. Әйе, уақытында динні оңлап, мына шушы мәшітлеріні алып, қайтарып, түзіп, тұрғызып келген бірінші буын бабайлар мына бұл біздің әлі яз келгеннен соң, социализмнан соң. Ол бабайлар өле әлі көбісіне аларның орындарына келмей. Көп мәшітлерде, көп ауылларда ұлы хазірет өле аның орынына, хатта ауылда фарыз кифая болған мәйітіні юып, қорықмеша. Әйе, аны бүтін кіші еу алмай, шыны дұрыс етіп кәфінләп, жиназасын ұқып затырға, хатта қой бір жерлерде таба алмай біз кіші. Таба алмай біз кіші. Ауыл бұйлап ізіліп ерген уақытлар болды. Хатта бір уақыт шулай ауылда ең әс іше тұрған кішіні таптық имам етіп. Әйе, ең әс арақ іше тұрған кіші болып шықты ол. Аннан да иманлара кіші еу ғой, шыны арақсын ташлатып, шыған құл хуалланы үйретіп, фатиханы үйретіп, 25 жыл қайман болып тұра. Рахмет айтып тұя алмай. Ең әс, валлахи дейм, ауылда ең әс іше тұрған кішіні таптық. Шында, имам етіп қойырға. Қатынының енді нешік етіп тоқтатырға білмәгәш бізді, мұлла етіп жібәресі келмей. Әлі бет бәйрәмлерді етіп тайыр едейді. Шыңа көре жәмәғат, нендей уақытлар. Үлкен бұғын кете, әлі алмашқа нәрсе, әлі келіп жете алмайлар. Шыңа көре болғанларын сақларға керек. Орта бұғын да керек бізге. Чүнкі ғайлә бізді орта бұғынның болуы зор бәхет. Көп ауыл мәшітлерінде орта бұғын жоқ. Міне мында абайлар отыра. Әйе. 50, 60 арасы, 45, әлхамдулилла, шахар мәшітлерінде бар, көп ауыл мәшітлерінде жоқ алар. Жоқ, орта буын жоқ, чүнкі алар динсізліктің өзегінде қойнадылар. Алласызлықтың өзегінде қойнадылар. Алар алда да әлекмеді, орта да әлекмеді. Шоңа көре орта буынның мәшіт жолына келуі, дин жолына, ол зор бәхет. Бигеректе ауыл жеріне келіп, сен абыны көрсең, 50 яшлік, 55 яшлік, 60 яшлік, ол да енді орта буында қазір. Әйе, әлхамдулилла, бұл зор шатлық. Шоңа көре аларының болуы, тұрмыш тәжірибелеріне тұтынып, әйе, керек болса яшларына зірек әкірін айтып, мәшітлеріне тәртіпте тұтып тұруы, қорап тұруы, бұл да жәмәғат зор бәхет. Әйе, ләкен оларға да ұтырға ярамай, әлкіріңіне оларда үлкен болып. Үлкен буын болып баралар, тыныш қына мәшітке намаз оқыды да, қайтып кетерге ашығырға тиіш түгілләр. Әкіріңіне мына шушы қашан ұлы бабайлар алып барған, мәшіттегі тәртіп мені алар да маңа алынырға тиішләр. Хәм әлбетте жәмәғат яш буын.
яш буын. Хатта куп кына жерде мәчетләр салынганда, алар шушы мәчеткә җир алып йөргәндә, акча җыеп йөргәндә, әле 90-нчы елларда күбесен әйткәннәр: "Нигә кирәк сезгә бу кадәр мәчет? Нигә кирәк сезгә бу кадәр җирләр? Сез үләсез дә дин бетәчәк" дигәннәр. Бетте, менә сез ничә бабай калдыгыз? Дин бетәчәк, ләкин алар туктамаган. Алар барыбер йөргән, барыбер салган, нинди зур мәчетләр салганнар, күтәргәннәр, шулай бит. Һәм бит алар аны үзләре өчен түгел, күбесе инде алар үлеп бетте, салучылар. Ләкин бит җәмәгать мәчетләр калды, һәм ул мәчетләр тулды кем белән? Яш буын белән. Шуңа күрә өммәтнең киләчәге яшьләрдә һәм шушы бабайларны кадерләп, юып, җиназа укып, һәм алар үлгәннән соң аларга дуга кылып торучы безнең яшьләр булырга тиеш. Әйе, яш бу шушыны дәвам итәргә тиеш. Һәм алар шушы үз үрнәкләрендә үз балаларына, сабыйларга шуны өйрәтергә тиеш. Әлбәттә, җәмәгать яш үзенчәлекләре бар. Буыннар берничә булгач, гаилә булгач, проблемалар да булмый калмый. Кайсыдыр яш кешегә бабай ошамый, бабайга яш ошамый, менә кулын дөрес куймаган, менә тегене болай эшләмәгән, аягын болай куймаган. Күп кенә мәчетләрдә без күрәбез, яшьләр белән өлкәннәр арасында аңлашылмаучанлыклар, низаклар чыгып тора. Ләкин без бер-беребезне күрә белергә, бер-беребезне хөрмәт итәргә һәм кирәк булса юл куя белергә тиеш. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде: "Иннамал муъминуна ихва". Дөреслектә мөселманнар, мөэминнәр кардәшләр ди, фаслиху байна хавайкум. Шуңа күрә кардәшләр арасында төзәтегез ди. Араларыгызны төзәтегез ди. Төзәтегез ди. Шуңа күрә җәмәгать, без мөселманнар бер-беребезне төзәтеп яшәргә тиеш. Кирәк булса юл куй, кирәк булса сабыр итеп. Шуңа күрә кай вакыт, әйе, бер яш кеше килеп, менә ул бабай шулай шулай дип әйтте. Менә ул шулай ди, мин аның кырында намаз да укыйм дигәч, әйтәм, синең бабаң кая йөри? Син бабаң кая йөри хәзер? Ә минем бабай мәчеткә йөрми. Минем бабай намаз укымый. Әмә әйтәм, ул бабай намаз укый. Ул синең бабаңнан хәерлерәк. Шулай дигәч авызын йома. Әйе. Ә кайбер бабайлар киләләр дә, менә ул яшьләр фәлән, менә ул яшьләр тиген, моны белмиләр, тигене белмиләр. Ә сезнең оныклар кая? Каялар? Пиво ишеп кибеттә йөрмиләрме? Әйе. Тигендә монда йөрмиләрме? Күзләрен аска төшерәләр. Аларның оныклары әле килмәгән. Әйе, алар тегенең оныгын кимсетмәкче булалар. Әм әйтәм, авыл егет мәчеткә йөри. Ул намаз укый. Әйе, менә син аны тәрбияләхә. Үз балаңны тәрбияләгән кебек утыртып, әйт аңа нәсихәт, ягъни мәхәббәт, дуслык булырга тиеш. Шул вакытта гына җәмәгать безнең гаиләбез таркалмас һәм ул иншалла бәрәкәтле гаилә булачак. Шуңа күрә һәрберебез өстендә җаваплылык бар. Имамнар өстендә дә, остазлар өстендә дә, һәм син шушы мәхәлләгә, шушы мәчетләргә, шушы гаиләгә бер агъза булып килгән икән, әлхамдулилла, син дә шушы җәмәгать, шушы мәхәллә каршында җаваплысың. Раббым безгә шушы мәчетләребездә, мәдрәсәләребездә татулык белән, дуслык һәм Раббым ризалыгы өчен мәхәббәт белән Аллаһыга гыйбадәт кылып яшәргә насип итсен. Ин баракаллаһу лана ва лакум фил Куръани ладзим ва нафа'на бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуваль гафурур рахим. Астагфируллах, астагфируллах.